TMTV. Tor istalda şey işkençi, king istalda su işdibete Tatar Xalq maqali. Selam dostlar, Tat Mustafa telekanalında temli kreş tapşırı hem bizning king irkin rahat osh bulmasında bugungi qonaqlarni qarshi olamiz. Mening sol yog'imda basib turuvchi tutashimiz Татарстанның атказанган артисты, Голос проекты финалисты. Шулай ук быелны безнең әле һәр хәлдә Казанда да узачак футбол буенча дөнья чемпионаты илчесе танылган җырчы Эльмира Калимуллина. Хәйрле Сәлам. Әйдә, без башта инде танышык синең оппонентың белән. Сиңа каршы кем көрәшәчәк бүген? Һәм инде Эльмирага каршы көрәшәчәк безнең татар сәнгатенең asıl yigitlərinin birisi. Rəsəy həm Tataristan Kompozitorlar Birliginin əğzəsi. Qazan Dövlət Konservatoriya dotsenti, tanılğan kompozitor. Bunda bir көп sana бұл реален регалиялар неме? Ансы тапшыру барышында біз әлі санып. Шулай да әйтергә кирәк. Мұса Жәлил премиясы лауреаты Эльмир Низамов. Эльмир, сәлам. Эльмир қол шапмады, бар әлі. Эльмира Калимуллина. Вәт. Син беренче килоң түгел бит. Шуңа яхшы. Без шатбыз күрергә сине, әлбәттә, Эльмир һәм сине, Эльмир. Һәр вакытта шуда мин инде бер сорау бирәм. Нәрсә алып килдегез син бүген дип. Һәм музыкантлар нәрсә алып килә ала инде? Музыка әлбәттә. Фортепиано алып киләләр гадәттә, скрипка кем нәрсә дә уйный. Шуңа күрә без белә китәбез. Синтезатор. Минем җырларымны, безнең җырларыбызны монда яздырылган җырлар һәм төрле башкаручылар. Ләкин иң беренчесе Эльмира Калимуллина башлап китә. Һәм монда без бергә Ренат Харис белән иҗат иткән җырлар, романслар, безнең опералардан өзекләр, төрле әсәрләр. Рәхмәт. Машинамда обязательно булачак. Менә шундый бүләкне без икегездән дә кабул итеп алдык. Әйдәгез инде тәмле көрәшебезне башлыйк. Тапшырыбызның шарты буенча без Эльмир бигрәк тә син аңлатырбыз инде аның кагыйдәләрен. Син һәм Эльмира шулай ук менә бу бирелгән бүгенге безнең тавык ботларыннан икегездә дә бик матур булып тавык ботлары төзелгән. Яшелчәләр бар инде, помидоры да, авокадосы да күрәм, кыяр, кәбез тә сырлардан нәрсәдер әзерләргә кирәк. Берәр төрле кайнар ризык һәм берәр төрле салат булса бик яхшы була инде ул. Әле хәтта сезгә дөге дә биргәннәр. Я. Әйдә без иң беренче Эльмирдан сорыйк. Нәрсә сорыйбыз? Нәрсә әзерләр икән? Эльмир, син нәрсә әзерлисең? Эльмир, нәрсә? Әлбәттә, без тавык ботларын кыздырабыз һәм аның өчен мин махсус ясыйм соус. Так. Каймактан, һәм суганнан. Башта тавык ботларын төрле специялар һәм тузга бутап куям. Әлбәттә. Үзенә күрә бер маринад ясап. Һәм аннан соң салат булачак безнең. Салат, авокадосы һәм йомыркадан. Тавык ботларын син плитәдә кыздырачаксың. Аңлашылды. Димәк, Эльмира, син инде берничектә, һичничектә тавык ботларын плитәдә хәзер кыздыра алмыйсың. Юк, мин аларны пешерәм. Плитәдә пешерәсең. Ярый. Алай ярый. Ярыймы, рәхмәт. Кабатлама Эльмирны. Минем монда бар карри дигән специясе. Икегездә дә бар ул, Аның да бармы? Менә мин бу специя белән каймакта бик тәмле иттереп соус ясыйм һәм тавык ботларын пешерәм. Аннары дигәнне пешерәм. Бик гарнир булачак һәм төгел яшелчә дигән салат. Яшелчәле салат. Уңышлар сезгә һәм инде беләсезме, әле сезгә бүген ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге табалар. Ничектер Эльмира инде кулча башлады. Алар ярдәмгә киләчәк беренче чиратта. Менә шул табаларда кыздырырга мөмкин булачак. Алар бик җайлы. Бик рәхәт. Гомумән Кукмара Сөүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савытсы бар. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә һәм уңайлылык өчен әлеге заманча, шәп, яхшы
Савыт сабаларны сез интернет кибет ашыда алырга мөмкинсез. Монсы бер. Икенчедән аларның бар фирменный кибетләре Кукмарада бар, Казанда 2 кибет Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан. Икенче кибетләре урнашкан Рихард Зорга урамы 11Б адресы буенча Горький парк Саудия үзәгенең беренче катында. Һәм игътибар итегез, менә Кукмара табаларын алганда иң беренче кара кирәк фирменный логотип Кукмара дип язылган булырга тиеш. Шул чиратта гына ул табаларны, кәштирләрне, казаннарны сез аласыз. Менә шу уңышлар сезгә, яме уңышлар. Рәхмәт. Бу табалар сезгә ярдәм итер. Я, әйдәгез. Бисмилла әйтеп башлыйбыз. Бисмилла әйтеп эшебезне башлыйк. Тавык ботларына тотыныйк. Нәрсә кирәк сез миннән сорагыз. Сиңа кыздырырга мәсәлән, мондый әле без Рәхмәт. Миңа да кирәк. Табалар да бирә алабыз менәгез. Имдә дә менә шундый ук кып-кызыл. Шундыймы? Өйдә табасымы? Кукмара табасы. Молодец. Минем өчен бик Минем юк. Синеке кая? Менә сиңа менә шундый таба чыгарып куям, яме? Рәхмәт. Синең ботларың монда пешсә жарый, синең ботларың, синең тавык ботлары менә монда пешсә жарыймы? кыздырамыз. Ярый, Синең ярый. ботларың менә шунда. Ярый. Ярыймы? Әйе. Ярар. Мин менә хәзер сарымсакны алып. Әйе, син монда комментарийлар бирепсең. Юк, кирәкме әйтергә? Юк, әйтсәң дә булай, әйтмәсәң дә булай, халык безне барыбер күрәчәк соңыннан. Әйдәгез без иҗат турында сөйләшик. Битегездә гомумән тулаем бөтенләй җаныгыз белән, тәнегез белән, Шумганнарбыз. бөтен булган мөхитегез белән сәнгатькә шумган кешеләр. Мин әйтмим монда хәзер эстрада дип. Мин әйтәм, татар музыка, татарлык кына түгел әле анда, гомумән музыка сәнгатендә. Илмир, biz seni әле тапшыруда беренче күрәбез. Шуңа кемнәр белән мин кыскача гына әйтеп узам, менә бөтен биографиясын сөйләп тормас өчен, Илмир инде ул безнең Ульян каласында үскән, шулай бит. Шулай. Ульян каласында гади эшчеләр гаиләсендә әнисе бик матур җырлаган дип беләм. Музыкага тартылган. Әним бик музыканы ярата һәм бүгендә әним иң беренче тыңлаучы минем көйләремне. Һәм иң беренче тәнкыйтьче дә әзергә. Иң беренче миңа еш кына әйтеп тора, мин композитор булсам, синнән дә матурак язардым. Кара әле. Әйе, мин шулай әйтеп тора ул миңа. Миңа шундый стимул биреп торучы кеше. Әйе. Шуңа күрә менә шулай. Беренче 11 яшендә килгән, инде менә 11 яшьтә күп кенә балалар инде үзләренең беренче концертларын куялар. Әле Илмир 11 яшьтә бары тик музыка мәктәбенә генә килгән. Бик соң килгән, ләкин ярый килгән әле менә. Ярый килгән әле. Каладыр композиторсыз. Мин яшәр идем микән синнән башка. Менә бу җыр исеме бит. җыр исеме. Ничек мин яшәр идем синнән башка. Синнән башка ничек? Язык әле. Менә шулай куа. Синнән башка ничек яшәр идем? Рән Фарис изин язып бакашы. Хәзер шулай. Я шуннан музыкага кирип китеп, бик тиз арада музыканың тип асылына төшенеп, фортепиано уйнарга өйрәнеп, шуның хәтле яхшы өйрәнеп, хәтта аздан гына фортепиано буенча мәсәлән уйнаучы булып, исполнитель булып китмәгән. Шулай бит? Шундый музыка училищесы. Әйе, шундый теләкләре бар иде, башта пианист булырга. Һәм аннан соң үз көйләрем туа башлагач, мәйтәм пианистлар бик күп, композиторлар сирәк. Һәм мин ушны бик яратам. Һәм шуңа күрә композитор юлына менә композиторлык синең киттем. 11 яшьтә син музыка мәктәбенә килгәнсең, ә беренче көйне инде син язгансың ничә яшьтә? 12 яшымда. 1 елда, син күзәнә китәсеңме? Мин ничек инде ноталар өйрәндем дә, тотындым. Миңа 30 бирегез әле. Нәрсәгә озак сузарга дибеме? Әйе. Нәрсәгә? Авыл синдә менә кайчан сиздең нигә музыкага сәләтең бар икәнлегенә, каян сиздең син аны? Иң беренче. Белмим, безгә төрле әсәрләр бирәләр иде уйнарга. Юк, әле менә ничә яшьтә дип әйтәм. Ничә яшьтә? Килгәнче бит син бит инде. Килгәнче менә 10 яшьтә. 10 яшьтә, 10 ярым булгандыр миңа шул вакытта. Бәлки теге переходный возрастка килгән вакытта мин сизә башладым. Мин музыканы бик яратам дип. Бәлки син бер кызга гашык булгансыңдыр. Өстәлдә. Өстәлдә? Куйнап утыра идем менә өстәлне бармакларым белән. Пианино кирәк дип. Күрдегезме, дусларым? Әле музыкага мәктәбенә йөрмәгән килеш итеп уйнап тора. Минем инде шундый рефлекс туа башлады. Мәйтәм, моның белән эшләргә карагыз әле тик күргәндә, кара Эльмир сиңа бит музыка мәктәбенә барырга кирәк. Шундый кешеләр дә булды әйтәүче. Әйе, мин аннан кайттым. Өйгә мәйтәм, миңа музыкаль мәктәп кирәк. Мин музыкаль нәрсә, кайда, нәрсә, ничек? Уйлап чыгардым. Мәйтәм, кирәк, и всё. Кирәк. И мине җиткездерделәр. Алып барып февраль ayında. Февраль ayında. Ел уртасында. Февраль ayında әйттеләр, сентябрьдә килегез.
ашыкмагыз дидер мәйтәм, юк мәйтәм, мин түзә Мен алмыйм. өлгердем. Мин музыкасы мәйтәм яши алмыйм. Миңа мәйтәм бүген кирәк. Мин белмәгән идем. Китте музыкаль мәктәпкә бер ай. Бик авыр иде, чөнки минем яшьтәштәге кешеләр алар уйныйлар, барысын да беләләр, аңлыйлар. Мин берәрсә дә аңламый идем, мин утырып тора идем. Менә бу нотларга карап, бу нәрсә икән, нәрсә кирәк икән. Һәм аннан соң 1-2 айда мин аларны барысына куып тоттым. Һәм 3 айда мин аларны уздым. Синең иң яраткан предметың нинди булды? Музыка мәктәптә. Әлбәттә фортепиано. Фортепиано, икенчесе сольфеджи. Ул дәресләрне бик мин яратмыйдым, ләкин менә фортепиано минем өчен Иң мөһим. Менә шулай дуслар, әгәр дә балагызда талант бар икән, теләк бар икән, зур икән, ул бер кайда качмаячак, китмәячәк тә ул. Һичшиксез бәреп чыгачак, тишеп чыгачак, шытып чыгачак. шулай. Әйе. Дуслар, инде талант дигәннән бүген чынлапта 21 апрель көнне зур бәйрәм, зур тантана, зур вакыйга безнең телеканал өчен бүген 3нче тапкыр TMTV премиясе тапшыру тантанасы булачак. Пирамида күңел ачу үзәгендә. Һәм безнең телеканал, әле менә безнең тапшырудан соң, әле 1 сәгать узгач, турыдан-туры трансляциядә аны күрсәтәчәк. Эфирдә карый алачаксыз дуслар, тулайым әлеге концерт шуңа күрә. Кемнәр әлбәттә инде пирамидага килеп, пирамидага билет алганнар, алар бик бәхетле, эшләтә, дүртләтә бәхетле. Кемнәрнең андый мөмкинлеге булмаган, кемнәр килә алмый, башка шәһәр, регион, башка илдә икән, бәхетләнеп безнең телеэкраннардан карый аласыз безнең каналда. TMTV премиясе. Шулай бит. Әйе. Я, Илмира, инде әйдәм, без сиңа килдек, синең ижадыңны бик яхшы беләбез инде. Күп өйрәндек, күп сөйләдек. Безнең әлеге каналыбызда да, тапшыруларда да тәйтик. Соңгы вакытта нинди иҗади планнар белән янып йөрисең? Һаман да шул Казан, Мәскәү арасындамы? Шулай ук ике шәһәр арасында яшим инде мин. Менә 3 апрельдә Мәскәүдә Мирхольд театрында без Илмир белән Әлиф дигән спектакльне тәкъдим иттек. Ул безнең Алтын маска дигән фестивальдә катнаша. Солист. Бу Рәсәй күләме узаттырган ул? Әйе, Илмир безнең музыканы язды. Туфан Имамутдинов безнең режиссер. Нурбек Батулла безнең биюче солист. Ул спектакль биеп кенә барамы әллә анда? Аны Ул күрергә кирәк шул. Ул безнең спектакль мантра дип без аны Атыйбыз. Ул безнең Камал театрында булачакмы? Булачакмы Илмир? Әле ансы билгесездер, әйме? Билгесез, кайчан кабатлыйбыз билгесез. Кая ташлар бу тәкъдирем. Әйе. Кая барсам, кая торсам, ни эшләсәм дә хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Габдулла Тукай. Афәрин. Рәхмәт. Мин әле Илмира тизгенә шигырь язып атканмын дип уйлаган. Беләм бу шигырьне ярар. Шуннан Аннары уңыш чынлап та. Әйе, Крокус Сити Холлда, Мәскәүдә 18 февральдә булды бик зур премьера. Марат Башаров режиссер, «Разговор с душой» дигән спектакль. Мин анда катнаштым. Разговор с душой дигәч тә. Душевные разговоры. Әйе. Спектакль. Мин анда катнаштым һәм катнашам. Хәзер безнең гастрольләр бара. Казанда булдык менә Камал театрында. Өфәгә барабыз алла берсә. Аннары Казахстанга барабыз. Кыргызстан, Өзбекстан, шундай безнең гастрольный тур ди. Я Марат Башаров алайса инде син миңа әйт ниндирәк кеше ул менә. Син Булай шәхсән таныш булгач, бик әйбәт кеше. Гади кешеме яисә киресенчә, ой, йолдызлымы, эрерәкме? Бик гади генә кеше, профессионал. Үз эшен бик ярата. Һәм инде һәрбер артисттан шуны да таләп итә. Әйе. Татарча сөйләшәсезме саның белән? Аралашабыз. Марат, сәлам яисә. Марат. Сиңа чим дәшәсең? Марат абыймы яисә отчество сөйләм Марат? Мин аңа Марат дип әйтәм, исәнмесез дип. Алмыйсыз? Сәлам. Исәнмесез дип. Исәу булыгыз дип. Бетте. Сез кыска булды. Сез кыска. Безнең бармы бурыш? Бар, безнең бар миндә, Илмира. Юк, онсы бар. Безнең бар, сезнеке бармы дип. Я, Илмир белән менә сезнең әйдәгез алайса инде икегез дә бүген тапшыруга бергә килгәч,
Biz яңа җырны яздырабыз. Мин сине Ходайдан сорадым дигән. Искиткеч матур. Резида Губаева сүзләре, Эльмир Низамов көе. Һәм бик тиздән премьера булачак. Бар мы сүзләре? Бик шуны көтеп торабыз. Если бір-екі мотивы мына бізге ойнап жырлап бере аласыз? Ансы Эльмира инде. Мин әзерләнәм. Әзерләнәсең әле. Репетицияларына бар икән, яхшы. Иң беренче менә сез таңда ничек, гомумән барлыкка килде, һәм ничек гомумән сез бер-берегезне белдегез, күрдегез, ничек танышып киттегез. Сез бит чынлап та икегез дә бик тыгыз элемтәдә сез иҗат итәсез. Бик күп җырлар, композициялар иҗат итә, яза, операларында син анда катнашасың, син анда гел беренче рольләрдә, шулай бит. Гел түгел шул. Гел түгел. Менә бит. Ярар, син Артистлар күп. Мин бергә генә. Юк инде, юк. Сөйләшербез. Яңа сөйләшербез. Һәр әсәрнең, һәр җырның үз башкаручысы бар. Һәм әлбәттә иҗат иткәндә шул кешене кулланып иҗат итәсең. Шулай да була. Һәм аннан соң җыр тугач еш кына була, җыр үзе сиңа әйтә, кем моны җырлый. Ой җырны. Эльмира. Кем? Алла Пугачева дисеңме? Юк, Алла Пугачева туры килмей. Миңа су кирәк. Кешегә кирәк булсын. Сусыз мен кеше яши алмый беләсеңме? Ризыксыз яшәп була, сусыз яшәп о бик читек. Хәзер су булачак. Сезгә нәрсә кирәк булачак? Миңа кирәк икенче таба. Икенче таба. Ярар. Була. Менә бит. Рәхим итсәк. Юк, шуны әйтмәдегез дә син миңа. Сөйләп угыз әле. Сөйләп узыгыз әле менә икегезнең танышуы ничек булды? 2011 елда. Кемдә 11? Эльмир Низамов Казан дәүләт консерваториясендә дипломный проект язган иде. Ул Алтын Казан дигән рок-опера. Мощный яңгырый. Моны ничек? Әфсин-төфсин. О, рәхмәт. Шуннан. Так, язды. Шуннан язды. Вокалистларны бар ди башладылар, хәзер кемнәр бар икән? Кем бар икән бездә? Артур Исламов, Розиль Гатин, Айдар Сулейманов, Эльмира Калимуллина, Гульнор Рахимова. Хәзер Гатин. Монда мин май салдым. Яра булган. Тавыгына. Беренчедән, икенчедән Табасы да әйбәт аны. табасы да әйбәт, шуңа күрә. Ойламасын да була. Дөрес. Шуннан Эльмир. Эльмир сөйләп узын дә, менә булды, рок опера язылды, Алтын Казан. Менә Әйтергә кирәк, без Эльмира белән инде күптән таныш идек. Аңарча таныш идегез. Ишектер аралаша идек. Сәлам. Марат Башаров белән кебек исәнмесез, сау булыгыз. Һәм аннары соң менә бу. Шулай бит инде. Аннары соң менә бу зур проект барлыкка килгәч, артистларны без җыйдык, тупладык, Эльмира белән дә эшли башладык. Һәм без бик күп аралаша башладык, бик якын аралаша башладык, чөнки безнең репетициялар тотынды, бик күп эшләр режиссер белән. Һәм аннары соң менә бу спектакльне без урап чыккач, безнең инде шундый иҗади дуслык барлыкка килде. Һәм башка проектлар барлыкка килде, башка җырлар барлыкка килде. Аннары соң Эльмираның голос проектта ул катнашты. Һәм аннары соң менә бу бер-берсен тарта, шундый казаныбыз, иҗади казаныбыз кайный башлады. Менә бит. Менә. Һәм әле Аллага шөкер дирә кирәк, менә сезне шулай язмыш очраштырган. Һәм хәзерге көндә төрле әлбәттә инде музыкаль әсәрләр, сәнгать әсәрләре туа тора. Аларны сез инде халыкка ирештерә торасыз. Һәм безнең шулай итеп татар сәнгатен үстерүдә зур өлешегезне кертәсез. Рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Икегезгә дә, җәмә. Сезгә рәхмәт бик зур. Вәт. Шул дуслар, инде күреп торасыз, тавык бутлары икесидән, ике төрле. Казанда дип әйтер идем мин, Казанда түгел, Табада, Күкмара табаларында пешә торалар, кыза торалар, монда су кирәк, монда капларга кирәк булачактыр дип белеп, без бу эшләрне барысын да башкарырбыз. Сез бу вакытта тәмле көрәштә реклама карар. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген Эльмира Калимуллина һәм Эльмир Низамов. Берсе композитор, берсе җырчы.
бик уңышлы тандем дуэт миңа калса иҗат итеп тора, башкарып тора. Рәхәт бит, Бик рәхәт. Бик рәхәт урнашкансыз сез җегетләр, кызлар. Әйтмәгез. Я, һәм бик рәхәт кенә, бик җиңел генә безнең бүгенмендә тавыкларның бутлары да пешә, дуслар. Я, Илмир монда инде соус ясап алды, шулай бит? Әйе. Суган, чеснок, борыч, тоз һәм каймак. Әйе, һәм инде анда тәмләткечләр дә сиптеләү. Әйе. Карри. Бу вакытта инде Илмир монда дүгә дә пешерә. Менә шулай, гарнир бар. Я, салатка керешәбез. Әйдәгез. Пешеп килә бу. Аяклар. Аяк, бутлар. Бутлар. Я, инде сөйләшеп алыйк сезнең белән кабаттан шул иҗат турында. Менә дәвам итәбез. Менә әле мин Илмираны укыган идем күптән түгел генә, кинода да төшкән икән дип. Кире дигән мәле ул. Киреме упер диләрсә. Татарча буламы кино, русча аңламыйча калдым мин. Татарча да, русча да була ул. Татар ставкалары була. Татар. Анда да инде Низамов белән бергә төштек. Анда да бергә, һаман бергә. Анда да Илмир анда да. Сез аерым берәр нәрсә эшлисезме, юкмы икән? Бик сирәк кенә. Бик сирәк кенә. Менә беренче каналдан Алтын Урда дигән сериалында мин төштем. Менә беләм мин асында яшо. Сөйләле шул хакта. Синең үзеңнең телевизион тәҗрибәң турында әйтик. Ой, 2016 елда март азагында миңа шалтыраттылар. Һәм тормыш үзгәрде. Львович Эрнест. Юк шул. Лика дигән кастинг директор. Так. Шалтыратты да әйтте, Илмира, сез безгә кирәк дип. Мин әйтәм, нәрсәгә сезгә кирәк? Без сериал төшерәбез. Мин әйтәм, Талапмы? алыгыз. Мин әзер. Мин Үзем түләргә әзер сериалга гына Атыгыз. Атмагыз. Алтын Урда сериалы нәрсә турында ул? Алтын Урда ул Шул заманнар инде 1500. шул заманнар, ул фэнтези мелодрама. Ул тарихка бер дә бәйле түгел. Вакыйга кайчан бара? Безнең көннәрдәме? Юк, вакыйга 12нче гасырда. Так. Біз бу сериалны 6 ай төшердек. 3 ай Кырымда, 3 ай Мәскәүнең Лосиный остров дигән җирендә зур декорациялар төзеп, анда бәлки генә шәһәр дә төзделәр. Менә анда төшердек. Әле ул сериал булдымы соң мине? Булды. Мин күрмичә калдым. Премьера булды. Нишләп хәбәр җибәрмәдең сонда? Карагыз. Әйе. Син анда кем ролен башкардың инде? Минем Зәйнәп булып айтып карамыйча алмассың? Кара. Зәйнәп дигән роле. Мин Синең Зәйнәп. Әйе, минем Зәйнәп. Мин Алтын Урдада безнең бар хан Берки. Әйе. Менә аның иң яраткан хатыны Айжан дигән. Мин менә Айжанның иң якын дусты. Безнең анда русча әйткәндә любовный треугольник. Хәбәр эш пишмагы. Син хан ягына карадыңмы әллә бераз? Юк. Юкмы? Визирләре? Ярар, аңлашылды. Син ул сериалга чакырмадыңмы безне? Юк шул. Эй, дус булып җиргән була. Шуңа күрә мин дә башка җырчылар белән Менә сирәк мирәк. Ишеттеңме җавапны? Тормыш шунда инде. Әйе. Ышанырга ярамый беркемгә дә. Дөрес. Син аны шулай иттереп кастингны үтеп, узып, ничә серия? 16 серия. Карап чыгасы булыр инде. 16 көн. 16 кич буе хәзер шуны карамыйча булмас. 16 сәгать. Я бер сутка карап утырасың. Бер көн. Яисә бер көн. Үзең ашадымы? Бик ашады. Атаган чакырдылармы сені берәр проектларга? Хәзер яңа пробалар башланды. Менә шушы миңа хәзер Көмеш Урда дигәненәме? Алтын Урдадан. Яисә Бакырмы? Менә мине чакырсалар, Алла бирсә, утверждениене узам һәм сезгә әйтермен. Ярар, әйтәсең. Әйтмичә калма, бездә күреп өлгерик. Карап алыйк. Илмир? Әйе. Син бит безнең хәзер консерватория доценты, анда белем бирүче, Шулай. яшьләр турында бер ике сүз әйтеп кит әле. Бармы өметле композиторлар менә? Синең юлыңны кабатлап килүчеләр исә. Әлбәттә безнең яшьләр бар. Талантлы яшьләр бармы? Иҗат итүчеләр. Бар, Аллага шөкер бар. Әлбәттә иҗаттылар хәзер. Нәрсәгә бик популяр менә? Нәрсәгә
әйтик, орысша сөйлешінде спрос бик зор. Этюдлар, яйсе анда вальслар, яйсе сюиталар, білмеймін, оперетта, опера, балет, нәрсе бізге жетмей біздің мені татар сәңғатына. Яйсе барысы бірге ме? Барысы бірге де, әлбәтте матур жырлар гіл керек ол. Һәм менімше, менім сезуімше бик керек матур симфония әсәрләр. Чөнки безнең Татарстанда бар бик көчле, бик матур симфоник оркестр. Әлбәттә. Һәм аның өчен еш кына сорыйлар да, үзебез дә язабыз. Шуңа күрә мин безнең студентларны да илһамландырам. Шул үзем дә язам. Яхшы музыка кирәк. Ул бөтен жанрда була ала. Яхшы музыка ул гел кирәк. Һәм еш кына була, менә шулай язасың да, һәм әсәр башкарылмый, кайдыр кала, һәм миңа бер кеше әйткән иде кайчанда. Яхшы музыка, яхшы ки, ул бер кайчанда югалмый, ул барыбер чыгачак. Табачак. Юлын. Үзенең дирижерын, үзенең оркестрын һәм үзенең тыңлаучысын. Мәскәүдән Мәскәү, яисә чит ил өчен син язасыңмы, заказлар киләме менә Мәскәүдән? Язам менә. Башка берәр илдән. Киләчәк май айында булачак зур премьера Мәскәү хоры өчен мин махсус язган кантата. Һәм менә шул премьераны хәзер көтеп торам. Кантата ничә тавышка? Җәмәгать кантата бик авыр композиция, анда 3 кенә тавыш түгел җәмәгать. Бик күп тавышлар. Анда һәм менә бер 12 тавышка. Зур партитура инде әлбәттә. Бик зур. Шуңа күрә менә шуның белән дә. Ул акапелла булачак. Ничә көн уза менә язумы? Уртача. Ничә көн түгел, айлар буе язылсын, еллар буе да була. Әлбәттә, әсәрне карап инде, җырны бер көндә дә язып була аны. Хорда җырлаучылар картайып бетәр язам инде, безгә җыкмы дип. Шулай да була. Эльмира, бу кантата акапелла була? Акапелла. Ул хорда әле берәр урын бар микән дип. Бу алтын йомырка. Искиткеч матур күкәй. Яңа утыртасың? Бу күкәйне. Һәм агач үсеп чыга чыгай. Шуңа аны җыйып баралар бит. Эльмира, Сәмига да урын булмас микән син шул хорда дип. Юк, алтын урдаңда төш. Юк, мин гел шатмын Эльмир белән бергә эшләргә. Аның белән сез беләсез менә ул бит иҗат кына түгел әле, ул бит әле ниндидер менә бер дулкында булырга кирәк кеше белән. Ул бит аралашу да бар, дуслык та бар. Һәм менә ул бик мөһим әйбер, һәм менә мин флюидлар туры килергә тиеш. Музыкада бик күп әйберне менә нотада язсаң да, бик күп әйберләрне син аңлатып булмый аны. Менә кеше үзе сизмәсә, ничек бу көйне башкарырга, нинди эмоциялар кертергә. Һәм ул яктан мин Эльмирга гел ышанам, һәм еш кына үз музыкамны мин тагын да матурак ишетәм аның җырлагында. Бу супер комплимент булды бит инде, бу супер комплимент булды бит инде бу, Майладым. Бик яхшы. Бик оста булды. Мин дә Эльмир турында. Әйт инде алайса менә. Әлегә мөмкинлек бар. Аның искиткеч матур музыкасы. Ул акташаларга. Беләсезме? Мин тыңламыйм. Сөйлә. Эльмир кешене бик яхшы сизә. Ул менә ниндидер икенче радио эфирда микәнни, менә безнең дөньяның. Чөнки хәзер җырчыларга бик күп җырлар да тәкъдим итәләр. Әмма ләкин вокаль буенча, вокаль партитуралар буенча алар кайберләре минем түгел дип әйтергә дә ярый. Ә менә Эльмир мине бик яхшы сизә, минем тесситурамны да белә, нинди минем ноталар әйбәт чыгып. Партитура, аппликатура барысында бик яхшы. Булат, барысына беләсең бит. Сиземле, тоемлы. Шулай бит. Гомумән Эльмир ул минем композитор. Эльмир ул минем композитор. Менә булды. Ишеттегезме? Бу башка җырчылар. Пломба куйды кебек. Печать. Эстрадага синең карашың ничек менә? Ярар, әйдә. Эстрадага. Эстрада яшь балыга, безнең телеканалда күпчелек бит җырлар, алар бит эстрада җырлары яңгырый.
Карашым бик яхшы, мин эстраданы үземдә бик яратам, тыңлыйм да һәм язгалыйм да эстрада җырларында. Çok. Kim bitince bütün kanunların bilesin, bütün zakonların bilesin. Jır 100% hit bulsun için çok jet kalasın. Менә ул 100% булыр өчен аны беркем дә белә алмый. Чөнки кай вакытта башкарып карамыйча, анда бик күп ничек әйтик, нюанслар, суда булган ташлар, шулай дип әйтим. Су астындагы ташлар. Су астындагы ташлар. Чөнки аны менә мин еш кына үзем дә менә җырны яздым. Анда беренчене син анда язасың, һәм ул менә бу җыр точно хит була. Ә менә моны бәлки юктыр. Һәм ул башкача килеп чыга. Син аны бер нинди рецепт юк. Менә безнең монда рецепт бар. Анда юк. Иҗатта юк. Шуңа күрә вакыт кына күрсәтә ала. Белмим. Ничек ул җырның хит буласымы, юкмы икәнен. Һәм үз-үзеңне тыңларга кирәк, һәм ялганламаска кирәк. Чөнки менә кайбер җырлар була, уйлыйсың, менә бу стандарт буенча радиога да бик туры килә торган әйбер. Барысында бик әйбәт җыр. Так. Яздырасың. Нормально. Менә бармый. Шулай да була. Кайбер җырларны язасың. Бер каяда аны, белмим, алмыйлар дип, формат түгел. Все-таки бар безнең формат һәм не формат. Ә менә шул җырларны бәләкәй балалар фестивальләрдә, конкурсларда җырлый башлагач. Мәсәлән, безнең җырларны. Эльмира әйтәсе килә. Ишеткәч, башкалар да инде күреп ишетеп алалар. Кем башкарды икән бу җырны беренчел дип. Шулай бит, сине сатында әзермәлләр инде. Каймакны монда. Каймакны бутырыз әле. Шулай итеп инде хитлар дигәннән, җырлар дигәннән бүген чынлап та безнең эстрадабызның танылган җырчылары үзләренең иң матур җырларын, хитларын башкарачак. Бүген төгәл 21 апрель көнне Пирамида күңелләшү үзәгендә TMTV премиясын тапшыру тантанасында. Инде быел ул 3нче ел рәттән уза, һәм бу тамашага эләгә алмаучылар, Пирамидага килә алмаучылар сезнең өчен һәр вакыттагыча сөенечле, шатлыклы хәбәр. Ул да булса, әлегә тамашаны сез үзегезнең телеэкраннардан карый аласыз. Нинди номинациядә отканнар, нинди җырлар башкарганнар, барысын да күрә алачаксыз үз күзләрегез белән бүген кич безнең телеканаллардан. Шуңа күрә Татмус ТВ телеканалы бүген һәм гомумән башка көннәрендә сүндермибез. Яме? Инде иҗат эшен сезнең уртак иҗатыгыз турында сүзне дәвам итеп, шуны әйтә алам. Әле Камал театры белән син бик тыгыз элемтәдә. Монсы бер. Икенчедән, ул элемтәдә әле Эльмира да кабаттан каядыр килеп чыга анда. Кайдан башлыйбыз? Гомумән Камал театрына менә син Камал театры эшчәнлегең хәзерге вакытта син бик күп спектакльләргә музыкаль бизәлеш, музыкаль оформление дип әйтәбез. Монсы бер. Икенчедән әле җырлар да иҗатлыйсың. Анда башкарыла торган. 2016 елда Илгиз Зәйниев мине чакырды үз спектакльне, аның пьесасы буенча куелган, һәм ул үзе режиссер буларак та шул спектакльдә. Спектакльнең исеме Көтәм сине. Һәм ул мине чакырды да музыка кирәк ди. Һәм мин анарасын уйлап куйдым, менә бу спектакльдә музыканы түгел, һәм бу спектакльдә җырда булырга кирәк дип. Шундый инициатива белән чыктым мин. Һәм анарасын сүзләр туды. Һәм анарасын мин ул сүзләргә сүзләрен кем язды? Син моны бушатасың әлемдә? Хәзер без аны бергә бутыйбыз. Сүзләрен язды Резида Зәйниева, Резида Гыбаева. Иптәш. Тормыш иптәше Илгизнең. Һәм Көтәм сине җырын яздым да, уйлый башладым. Бу җырны кем җырлар икән дип. Һәм менә шул чиракта җыр үзе миңа әйтте. Эльмира Галимуллина. Җырны күрсәттем дә. Җыр үзе әйткән. Эльмира, син тиз генә Эльмирага шалтыраттың да, "Хей, достым!" Бик матур җыр. Шул җырлар әле. Барлыкка килде һәм бүгенге көндә ул җыр шул спектакльдә яңгырый. Ничек әле ул? Искә төшер әле, ничек әле? Көтәм сине, карашымны күккә төбәп карыныма.
иңер жаны көтем шулай бәхетем. Күскейлерің нинди төстә зәңгәр төсме, әллә инде яшел тугай көтем сине, бәхет нурым көтем сине, анатылып күзләремдә өмет тулы, көтем сине, көтем сине. Афәрин мина. Минем өчен дә бик актуальный бу җыр. Әйе, Алла берса. Алла бирсә дип куйган. Бик көтәбез. Миңа оят әлегә, ләкин мин спектакльгә әлегә бара алмадым. Ләкин хәзер шудан соң шакырабыз. Әйе, апрель айында Алла бирсә мин анда булырга тиеш. Шулай ук. Рәхмәт. Һәм инде әйдә, Алла исәм җипләп бу Камал театры белән эшләнгәнне әйтеп булсак, ничә спектакльләрдә синең хәзер җырларың, композиторларың яңгырый, кайсы спектакльләрдә менә халык белеп торсын өчен. Премьераларда бәлкем быелгылар бардыр. Быелгы премьералар 2 зур премьера Миркәй һәм Айсылу спектакле. Әйе. Аның өчен аерым рәхмәт яма. Ой, Рәхмәт булар. Күңелнең иң менә иң нечкә кыллар нәбәттә актерлар. Әним гел җылады. Гел җылады. Шундый сәкән мин дә җылар дәрәҗәгә җиттем, ләкин мин ират бит мин җыларга тиеш түгел. Ашай кырдым. Шулай һәм иманнарысын әтәшмәгән шитәнгә. Ой, и вообще бик күңелле. Күңелле спектакль. Шунда шулай ук мин бик күп җырлар яздым. Хуҗа Насретдин спектакле Фәрит Абубекшентаев белән бергә без аны эшләдек. Көтәм сине, бармы ришвәттән дәва, Зөлфәт Хәким пьесасы буенча. Һәм башкалар. Әле күп икән. Аллага шөкер эшлибез. Машалла. Әйе. Аллага шөкер. Менә бит республикабызның инде композиторлары бар. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Димәк, әле безнең киләчәк татар сәнгате киләчәге бик өметле. Андый җегетләр үзләре иҗат иткәндә һәм әле үзләре укытканда инде яшь буынны дип әйтик, тәрбияләп үстереп килгәндә уңышлар теләп калабыз, яме? Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә салатым әзерме әйдә салатка. Хәзер Хәзер нәрсә монда безнең салатта? Безнең салатта йомырка, сыр, авокадо, куяр. Һәм хәзер мин монда әзгенә майонез ишетимде. Әзгенә Бу безнең әзер булачак. Илмира, синең Минем барысы да әзер, дөге пешкән, ботлар пешкән, салат ясалган, каймакны гына бутырга кирәк. Тәмле ризыкларыбыз, катнашучыларыбызның тәмле ризыклары, салатлары, ботлары дип әйтик тә, о ботлары барысы да пешеп чыкты. Әзер аларга дегустацияны ясарга кирәк. Без ул дегустацияга әзерләнгән арада сез барыгыз да бергәләшеп, тәмле көрәшебездә тәмле реклама карагыз. Я достар, инде дегустация ясар вакыт җитте. Әлбәттә, бу тәмле ризыкларга дегустацияны бары тик оста дегустаторны ясый ала. Ягъни мин ул кеше. Әйдәгез, кайсактан башлар икән? Я бу яктан башлыйбыз. Әлбәттә. Яктан башлыйк. Син салатны бик күп ясаган, кая ул салатны? Ул бит сервировка. Авокадо да бик тәмле, помидорлы, кыярлы салат. Әгәр дә салат белән тукланмасаң, авокадоны да ашап бетерергә. Анда бит белок. Тузы бармы? Помидоры уңган. Үзе үстергән. Тырыштым. Тәмле, бик тәмле. Тәмле булган. Король синдә бик тәмле ашысын. Ярыймысың? Мин улаган инсан. Илмирга бирерсең дип. Юк инде, булмый да нардан. Юк. Ардасында. Менә әле бер җыры бар иде. Менә эләкми инде ул сиңа хәзер. Аша, Илмир. Шашы. Тәмле, тузы да бар. Барысы да урында. Вилкыңды алам әле мин синнән. Шуннан ашасам жарыймы? Тарелкаларына пеширатмыйча. Алса син юасың ашаган. Иде аша. Так. Бу тавык буты. Әйе. Әйтми аңлат. Пешерелгән, сөт өстен мин Нигә бәйләнде ул миңа? белмим. Ал әле. Карри специясы, сөт өсте, сарымсак, менә шундый специялар белән мин аны пешердем. Зур сковородкада. Бик нежный гына. Һәм бу соусны дигегә дә куштым. Тузы гына бераз җиңелчә. Күпме шибертол сиңа шулай булырга тиеш. Пешкән. Аллага шөкер. Аллага.
pişken, en mühimi pişken. Min hazır bütün beyanı aytacakman. Elmir'den ana bu tavukların, salatların Dulkılana başladım. Şu qarağandan sonra ya Elmir'e. Söyleştik mi? Min kütüm seni. Tak. Ya. Elmir әлі біздің тапшыруымызда бірінші тапқырғына. Әйе. Білуге шайында ол біздің республикамыз үшін Ресей Федерациясында зор композициялар ижад ете. Композитор Эльмира үшін көп ижад ете. Sizin için pişirelim. Біздің үшін бүгін ижад еткен нәрсе. Әйе. Так. Bu pomidorның ismi. Bu kalınlık gibi kine mi bu? Әйе. Әйе. Üstünde ne sevanım? Üstünde Kurmuşa kaldım. sıyır, Sır böyle. sarımsak bilen mayonez. Hem eylem de koydum. Şüphene gene ukurop. Kisegi. Dursun bile. Sen bile. Bile. Oh. Sarımsak da var biraz bana. Oh. Sizdire. Heybet. Heybet. Temli. Elini buna bir süzde ettirdim. Busu salat bizning. Salat. Salatda şulay bizning avokado, kuyar, yumurta, hem sır, hem ne? Öyle şey. Gurman iken min qarab turam ha. Men bitni ishni pishirib yaratam. Men oshirga yaratam. Ha. Men timli oshirga da yaratam. Anlaşıldı. Ece salattan başlayıp. Salat. Salatın sen katlı olarak Elmira'nın qarağında değil mi? İrler şeydi. Çıkır temdirek de hele. Hatta. Temli mi? Benim dursun. Kilo aşağı. Yok, şuna da temlin hazır tutarı. Ben hatta oğun qapıb qarayım. Şu bitken iken tavuk. Şu bitken tavağın işlediyken tavağa. Молодец! Rahmet diyorsun. Rahmet. Hele hatta biraz ona niyerek de o. Spetsizlarını көбірек салған бұрышына. Biraz yandırып Sizdire mi? Aha, sizdire. Шын ирлерше. Шайтыр достар, нәтижесібіз. Бик зор рахмет біріншіден келгеніңіз үшін мұнса аңлашыла ки. Бик қызықлы рецепт. Менә мұнда әлі мен ойламаған едім авокадо ішіне шулай кіріп сервировка жасап қойдым салатны. Şimdi bu hazırki yaz aylarında diyetik salat yeteriz değil mi? Elbette. Mena big şadı, güzelişi de, kuyuluşu da. Tavuqның da mena pişip çıqqan, anı mintiga tuz deb aytuvuna bir ihtibar etmek için ki tuzni solarga da isterga da bular tuzni ichida olib bu shitinrak. Şuna tel testiri tugul, молодец. Rahmet. Barысы tamli, barысы pishgan. Munda sening tavuqqa kelganda aytdik endi. Ol kelesincha biroz tuzi ortiqroq ketgan. Birazgina birishi shap. Men aşağıda shuni irillarskida kimin tuz aşağı qaratab. Salatı da joyli jingil boshqariladi ham mana bu pomidor deb aytamiz, mi? Pomidor, qabimliq. Endi g'odiy retsept ansida mana har kimda boshqaradi. No mening o'ylamishim bunda baribir nidir ayrim jingishini belgilab bo'lmaydi. Chunki sizning ijod do'stlig'ingizda tega turmushdagi do'stlig'ingizda bugun jingib chiqdi. Bugungi mana sizni hech nechta biringizni yuqori qo'yib, ikkinchingizni tuban men qo'ya olmayman. Nasaga ishlatsalar-da ikkingizni rizqlari pishgan, ikkisiniki de tamli. Şuna ikiniz de jinguvchi qutlayman. Молодцы. Rahmet. Alg'atada shunday ijodiy tandemimiz sizning hali bizning xalqqa, bizning san'atga bik ko'p shu asarlar bo'lak etsin, yema. Sizning boshqaruvda, sizning o'ylab chiqaruvda, boshqaruvda aslida siz mendan boshqada bek yaxshi bilasiz. Shulay bo'lg'ash. Shulayda Elmira aytamiz, bu aytamiz. Elmira bizning topshirig'imizda hali birinchi topqir. Şonkura söylüyor mümkünlüğü sana birinci. Söyle. İkisini de oynayın. İkisinin bir şey yok. İkisinin birisi. Qoralim Sina da. İyi. Koy şey. Mana bu diste var, bu diste. Ne qoramay. Senin kuxna neydi? Karıştı mı? Mana bas qing'irt bo'lsa, shunday distagi sirlashar. İyi. Onsa da evet, onsa da yaxshi. Endi bizning topshirig'imizning general sponsori Ko'kmari metall savdo zavodi Oshiq aksiyalar jamg'armasidan haligi isilkish shap. Hamidi ta'minli pishirib turgan tobalar marmar islikli. O mana shunday Big rahmat. Big kerakli bir. Sima Elmira siniki ham Rahmat. Qabul etib olasiz shuni ko'ngildan. Haqiqatan pishirigiz, ijod etingiz mana
Әлеге табалар белән дә гел фортепиано белән генә түгел. Ял иткән арада кухняга кереп, менә шу аш бүлмәсендә тәмле ризыклар пешереп кыздырып, бер-берсен кунакка чакырып, кунакларга йөрешеп, сыйлашып, матур яшәгез. Ни теләп калабыз. Сезгә бик зур рәхмәт чакырган өчен. Тамашачылар, кадерле тамашачылар. Беренчедән бик зур рәхмәт булат сезгә чакырган өчен. Сездә шундый рәхәт. Шундый монда тавыш ниндидер икенче тембрлар ачыла сезнең кухняда. Әйе. Тамашачыларга без Илмир белән саулык, сәламәтлек телибез. Тәмле иттереп кухняда пешерегез һәм үзегезнең яраткан кешеләрне, аларның кайфларын күтәреп, бергәләшеп, тәмле яшәгез. Тәмле яшәгез. Шәбәк көчле әйттем. Мин шулай Эльвира сүзләренә кушылам. Ульян ятларына сәлам әйтсәң дә була әле. Туганнар барбыр үзәндә. Туганнар ярты Ульян минем туганнарым. Шуңа барсына да зур сәламнар миннән. Әти, әнигә әлбәттә зур сәламнар, Казанда яшәсәләр дә. Шуңа күрә мин бик шатмын монда бүген булырга. Мин гомумән пешергә яратам. Ә монда пешерү ул аерым бер шатлык минем өчен. Һәм шуңа күрә барыбызның да тормышыбыз тәмле булсын, матур булсын, ямьле булсын. Амин. Бик рәхмәт. Иҗади уңышлар теләп калам. Әлбәттә инде сезгә, безнең кадерле кунакларыбыз вакыт тапып килгәнчә рәхмәт. Тагын бер кат инде сез кадерле безнең телевизион тамашачыларыбыз тәмле яшәгез, тәмле ашагыз һәм инде тәмле көрәшне атна саен Татмус ТВ телеканалында күзәтеп барыгыз. Сау булыгыз.